Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Хезмәт төбе хәзинә. Бүген йокламадым, төне буена. Шука дулкынландым. Хезмәтләр өчен дәүләт бүләгенә ия шәхесләр турында Рәмзилә Вафиятуллина. Хыяллар тормышка ашар вакыт. Киләчәккә булган бөтен өметләр сезнең белән бергә бәйле. Президент шушында кемнәр чакырыла? Бәйрәм чишелсен, Гөлнар Сәйфетдинова күрде. Алтыннан да кадерлерәк көмеш медаль. Будем, конечно же, стараться добиваться самых высоких наград. Кремльдә спорт командасын бүләкләү тантанасында Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Сак булыгыз дуңгыз грибы. Аның беренче учагы табылган урыннарда нинди эшләр бара? Отработано за 2 дня 3 населенных пункта. Алабуга районыннан Илшат Аюпов. Яңа ел алды эшләгәнне күрү, башкарганга нәтиҗә чыгару вакыты. Үз тармагын үстерүгә зур өлеш керткән һөнәрияләрен бүген Казан Кремленә чакырдылар. 46 кеше дәүләт бүләкләренә лаек. Сыер савучыдан алып, очучыларга кадәр. Аларның уңышларга ирешү юлын Рәмзилә Вафиятуллина белеште. Бәйрәмчә бизәлгән тантаналар залында яңа ел рухы. Бала вакыттагы кебек чыршы төбеннән бүләк эзләмәсәк тә күңел мөгъҗиза көтә. Бүген бирегә җыелганнарның бер теләге инде бүген үк үтәлә. Бу залдан алар орден медальләр чыңлатып кайтып китәчәк. Бүген Татарстан халкын икмәкле, сөтле һәм мул табынлы иткән кешеләр аеруча мактауга лаек. Быел җыелган мул уңыш сездән туган республикабызга зур бүләк. Һәр казаныш зур тырышлык нәтиҗәсе дип президент Татарстанның дәрәҗәсен арттыруга шушы залдагыларда өлеш кертә. Әйтик, Рафис Бурханов бүген Александр Невский ордены белән бүләкләнде. Венера Ганиева бүген сәхнәгә чыкканнан да ныграк дулкынланган. Төне буе йоклый алмадым ди. Хәзер түшендә мактау ордены балкый. Мондый зур бүләк инде киләчәктә халкыма хезмәт итү юлында инде рухланып эшләргә яңа көч бирә, дәрт бирә һәм инде канатлар бирә. Инде шәкертләре дә сәхнә бизәге. Илдар Миранов Татарстанның ат казанган җырчысы. Бу исемне инде акларга сиңа кала. Узып баручы ел табиб һәм шәфкать туташлары өчен сынау елы булды. Әмма сынатмадык ди Мария Сабирҗанова. Ул бүгеннән ат казанган исемен йөртә. Мин медицина тармагында 55 ел эшләдем. Мондый авыр ел минем эш дәверемдә беренче тапкыр булды. Мин бу бүләкне бөтен коллективның хезмәт нәтиҗәсе җимеше дип кабул итәм. Әнәс Әскәров Татарстан алдында казанышлар өчен